Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Ә инде аның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 1984 елның 10 сентябрендә Бөек Британия генетигы Алекс Джеффри һәрбер кешенең ДНК-сы бармак эзләре кебек кабатланмас дигән ачыш ясый. Шулай итеп, генетик дактилоскопия дигән төшенчә барлыкка килә. 1756 елда патшабикә Елизавета II боерыгы белән Санкт-Петербургта рус театры барлыкка килә. Бүгенге көндә бу театр әйдәп баручы мәдәни учакларының берсе. Аның сәхнәсендә дөнья күләм классик премьералар куела. 1492 елда патша Иван III яңа ел бәйрәмен көзгә күчерү турындагы указга кул куя. Бу уңыш җыю һәм имана, оброк җыюны берләштерүне күздә тотып эшләнә. Тапшыруыбызны китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу өлкәдә безне нинди яңалыклар көтә икән? Шуны белербез. Оппак алтын җырларымны җырламыйм данлык өчен. Җырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмеш тик җырларымны җырламыйм алтын өчен. Җырлайым тик саф көмеш тик, саф йөрәк халкым өчен. Яшь чагым, алтын чагым, ялкын чагым булсын фида, халкым алдында минем биргән таза антым өчен. Мәгълүм булганча, быел Шәйхзада Бабичка 125 яшь тулган булыр иде. Шәйхзада Бабич татар һәм башкорт халыкларының күренекле шагыйре, күренекле шәхес, сәясәт әһле һәм шул вакытта менә төрки дөньяның да бик зур бер шәхес вәкиле. 24 яшьлек шагыйрьнең мирасы, иҗаты бүген татар тарихында, татар әдәбият тарихында үз урынын алырга тиеш. Аның якташы буларак та мин әле аның авылдашы да һәм төп өйрәнүче галим тикшерүче буларак та әлбәттә шуны раслап әйтер идем. Шәйхзада Бабичның урыны, аның тоткан роли татар әдәбиятында, татар дөньясында бик зур әйтүемчә. Һәм Тукайчы буларак та, шул вакытта Ибраһимовның, Галимҗан Ибраһимовның, Мәҗит Гафуриның төп каләмдәше буларак та, ул әлбәттә иң элек татар шагыйре. Шуңа күрә Казан аны үзеннән ярак җибәрергә тиеш түгел. Менә бу китапның басылып чыгуы, ул казаныш безнең өчен бүген. Чөнки менә бу китапта Бабичның иң төп әсәрләре кирде. Моның өчен мәгълүм булган бөтен әсәре кирип бетте диярлек. Һәм моның бик зур фәнни аппараты бар. Бу фәнни аппаратта менә бу текстларда, аңлатмаларда, искәрмәләрдә Шәйхзада Бабичка бәйле бөтен фактларда диярлек тәкъдим ителде. Шуңа күрә менә бу китапның кыйммәте тагын шунда, Шәйхзада Бабич турында мәгълүмат бик күп монда. Укучылар бу шәхеснең асылы белән дә, аның язмышы белән дә кызыксыналар икән, әлбәттә, менә бу басманы алып укырга тиешләр. Барыгызга да хәерле матур көннәр дип тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүгенге әшрәфле кунагыбыз танылган шәхес Вәлиев Рафаэль Миргасымович булыр. Рафаэль әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Чын күңелдән сезне үткән юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Барлык уңышларына саулык, сәламәтлек әлбәттә теләп калабыз. Һәм менә бу юбилей күпмедер дәрәҗәдә нәтиҗә ясауда. Шулай бит, килешәсез моның белән? Әлбәттә. Сез искиткеч матур тормыш юлы үткәнсез, зур дәрәҗәләргә ирешкәнсез. Тормышка ашмаган планнарыгыз калдымы әле? Әлбәттә, нигә дигәндә, плансыз яшәгәч, ул кеше бу дөньяда үсми дип әйтәсем килә. Шуның өчен ул планнар бар. Нигә дигәндә, менә мин гыйльми яктан шактый күп монографиялар яздым, шул ук мәкаләләр, һәм әйтергә кирәк, алар шактый күп яңа планнар да бар. Менә без бүгенге көндә шактый күп кенә эшлибез, менә Казан Федераль университетының обсерваториялары буенча аны
безнең 3 объектыбыз бар инде. 3 тарихи мәдәни мираска, бөтен дөнья мирасына кергән объектлар. Бу 4нче булырга дип уйлыйбыз. Һәм бу эшләр бүгенге көндә шактый күп кенә эшләнде. Әйтик, без зур форум үткәрдек декабрьдә. Анда Минтимир Шарипович катнашты. 18 илдән галимнәр килделәр. Алар тарихчылар, археологлар, физиклар, астрономлар. Менә шундый зур нәтиҗә ясарга булыр дип уйлыйм. Нигә дигәндә, чөнки Россиядән менә бөтен дөнья мирасына бер гыйльми яктан бер объектта кергән әле. Астрономия объектлары андыйлар юк. Һәм бу эшне менә алып барабыз, әйтик, аның өчен бит без үзебез генә түгел, Россия территориясендә генә түгел, шул ук Венгриядә, шул ук Германия, Аргентина, бүтән илләрдән галимнәрне чакырып һәм объектларны алып, бергәләп шул объектларны бөтен дөнья мирасына кертергә кирәк. Чөнки менә шул ук обсерватория ул 19-нчы гасырда беренче объектлар безнең төзелгән, шул ук астрономик объектлар арасында. Һәм аны бөтен дөнья мирасына кертер өчен шактый күп эшләр алып барырга кирәк. Һәм икенче яктан әйтергә кирәк, без менә бүгенге көндә яңа ел башланды. Мин профессор булгач, студентлар белән эшләгәч, шул ук лекциялар, алар шактый күп. Әйтик, безнең Халыкара багланышлар институтының бүгенге көндә беренче курска 1600 студент керде. Алар белән бергәләп эшләргә кирәк. Аларны шул ук алга барыр өчен өйрәтергә генә түгел, аларга шул ук рефератлар язырга ничек, аннан соң ничек шул ук мәкаләләр язарга, аларның бөтенесен өйрәтергә һәм менә бу бергә шул ук магистрантлар белән аспирантуралар бу зур нәтиҗә дип уйлыйм. Һәм Алла бирсә, бу эшләр алып барыла һәм менә пандемия вакытына без студентларга очраша алмадык, күбрәк дистант белән үткәрдек һәм әйтергә кирәк, шул ук студентлар, шул ук профессорлар бүгенге көндә әйтәләр, безнең очрашасы килә шул ук студентлар белән. Нигә дигәндә, мондый эшне берсе дә бүтән үткәрә алмый. Нигә дигәндә, шул ук профессорның, шул ук доцентның сүзләре ул студентка тизрәк барып җитә. Күздән күз очрашып сөйләшкәч шулай бит. Шулай, әлбәттә. Сез үзегез укытучы нәселеннән, шулай бит, үзегез дә бу юнәлешне дәвам иткәнсез. Сезнең үзегезнең укытучыларыгыз кемнәр булдылар? Мин ул вакытта ул историко-филологический, тарих, филология факультеты Казан дәүләт университетының. Һәм минем укытучыларым, мин беренчедән әйтер идем, Альфред Хасанович Халиков. Ул минем гыйльми укытучы булды, ул үзе археолог. Мин беренче үземнең специальность буенча археолог һәм минем диссертация, шул ук кандидат диссертация, доктор диссертация шушы археология белән бәйле. Һәм ул темага багланышкан. Һәм бүтән укытучылар арасында минем әйтәсе килә шактый күп бүгенге көндә күренекле безнең шәхесләр өчен Индус Ризакович Таиров. Ул вакытта ул декан булып эшли башлаган иде. Аннан соң әйтер идем Григорий Наумович Вульсон, Шофман. Менә алар безгә бик күп белем бирделәр. Белем генә түгел, нигә дигәндә, тарихчы булганда бит күбрәк бөтен дөнья ничек үсә, ничек аның эволюциялары була, менә аны күрсәтергә кирәк һәм университетта миңа моны өйрәттеләр. Бу зур нәтиҗә дип саныйм. Менә әйтик, мин 17 яшьтә университетка кергәндә һәм менә 3-4 ел үткәч университетта 5-нче курска диплом язганда мин 2нче кеше була башладым. Ул шулай да зур нәтиҗә, чөнки университет безгә белем генә түгел, ул безне өйрәтте ничек яшәргә, ничек алга барырга. Миңа калса, сезнең әтиегез дә сезнең өчен бик зур үрнәк булгандыр, шулай бит. Бик матур очрашу уздыргансыз. Әйдәгез хәзер бергәләп шул язманы карап китик әле. Туган җирнең сөйгән ярының, дусларының кадерен Биектау итәгендә урнашкан Киркәле авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә тудым дип язып калдырган Миргасыйм Вәлиев үзенең автобиографиясен, аның шәхси әйберләрен Лениногорский шәһәренең туган якны өйрәнү музеенда
күз карасы кебек саклыйлар. Күптән түгел РСФСР һәм СССР халык мәгарифе отличнигы, хезмәт кызыл байрагы ордены иясе Миргасыйм аганың тууына 100 ел тулу уңайыннан музейда искә алу кичәсе дә булып үтте. Әлеге кичәдә Миргасыйм Вәлиев белән иң эшләгән математика һәм физика укытучысы, 40 елдан артык бергә гомер иткән хатыны Миңнури Биктахирова турында да бик күп истәлекләр сөйләнде. Bir-birsin аңлап яшәделәр. Әниебез безнең гел татар, мөселман, ир хатыны булып, әтине баш итеп, хуҗа итеп, аңаргым белән киңәшеп, аңның сүзеннән чыкмыйча, анарга гел ярдәм итеп, эшендә дә, гаиләдә дә бергә бик тату яшәделәр. Миргасыйм абый гомерен укытучы хезмәтенә багышлый. Гади укытучыдан башлап, урта мәктәп директоры дәрәҗәсенә җитә. Сугышны кичкән солдат холкы аңа теләсә нинди максатына ирешергә ярдәм итә. Ул гадел һәм таләпчән, кирәк очракта кырыс табыла белә. Шуңа да аны халык телендә Тимер Миргасыйм дип йөрткәннәр. Сугыштан соңгы елларда мәгариф системасындагы җитди мәсьәләләрне шишәр өчен күрәсең, Тимер ныклыгы да кирәк булган. Ул якташ турында сөйләп бетерегез түгел. Ни өчен дигәндә, чөнки аның бу җиргә керткән өлеше иксез-чиксез. Бигрәк тә мәгариф эше, халыкны яктыртып, аңа нур биреп яшәү эше. Бу эшләрдә аны һеч кемнең бер кашан да оныта алачагы юк. Инде яңа килгән буыннардан да алар белән очрашасың, алар да аны хәтерли, алар да аңа рәхмәтле. Балалар яраткан кеше генә 40 елдан артык укытучы булып эшли аладыр ул. Миргасыйм абый белән Миңнури апа 5 бала үстереп, аларны нәсел эшен дәвам итәрлек итеп тәрбияли. Безнең әйтәләр менә 2 бала зур проблема дип. 3, 4, 5 бала булганда алар үзләре үсәләр икән. Без дә шулай иттереп бергәләп үстеп, нигә дигәндә өлкән апабыз, абыебыз безне карады, ярдәм итте, ничектер элегрәк бит мәктәптә әнигә шул ук 1 ел декретный берсе дә бирмәгән. 1 ай биргәннәр дә шуның белән. Ләкин шактый күп туганнар бар шул Кыркәлдә, һәм алар ярдәм итәләр. Һәм әйтергә кирәк, әтинең, әнинең үз тәҗрибәсе булгандыр. Ул тәҗрибә безгә дә күчте. Менә мин үземнең тормышны, әтинең тормышы аша үткәргәндә, авырлыклар булырга тиеш ул. Теге сәяси яктан, иҗтимагый яктан һәм шәхеслек чорда ниндидер гүзәл, матур, менә бүген истәлектә калган яхшы чорлар, матур чорлар. Миргасыйм Вәлиев гомеренең актык көннәренә кадәр үз хезмәтенә тугры булып калган кеше. Ул лаеклы ялга чыккач та озак еллар Лениногорский шәһәренең ветераннар советы рәисе булып эшли. Сугышчан һәм дан музейын оештыруда катнаша. Хәзер әлеге музей туган якны өйрәнүгә багышланса да, беренче башлап җибәргән зал иң түрдә. Үзе арабызда булмаса да, шагыйрь әйткәндәй, 1000 яшәрлек имән кебек хезмәтләрен, лаеклы дәвамчыларын калдырып киткән. Дөрес әйтәләр, кеше китсә дә, җыры кала. Менә шундый күңелле матур сюжет, без тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм бездә кунакта Вәлиев Рафаэль Миргасыймович. Минем белүемчә, сез әле игезәк соңарыда шулай бит. Сезнең абыегыз Рамил Миргасыйм улы, ул сезгә абыймы? Энекәшме? Кем ул сезгә? Ул теге менә күбрәк без очрашканда дуслар белән әйтәбез инде шундый миф дип. Ләкин әни әйткәне, без 55 елда тудык. Ул вакытта әти-әни укытучылар Шыгыр районына, алар менә бу Августовский конференциягә барганнар укытучылар. Һәм шунда әнине алып киттеләр больницада. Без Рамил белән менә 5 бала арасында үзебез генә тудык больницада. Калганнары бөтенесе өйдә, туганнары. Һәм шунда ул әйтә иде, беренче Рамил килеп чыкты. Ул вакытта бит үзе юк, так что мине берсе дә көтмәгән. Неожиданно дип мин аны әйтәм. Ну, белмәгәннәр. Ничә безнең нәселдә алар бар,
Игезәк сыңарларны? Игезәк сыңар. Һәм мин икенче булып үстем. Һәм без ул вакытта тора идек Федотовка, чөнки безнең әти ул авылда директор булып эшләгән, мәктәпнең директоры. Һәм менә безнең без бай кеше, нигә дигәндә, шул ук Лениногорский районда әйтик Кыркәледә, Федотовкада, Искешегердә торып, без менә үзебезне шушы җирдән алып китмибез дип уйлыйм. Ул безгә ниндидер көч тә бирә, нигә дигәндә, шул ук таулар, Шыгыр таулары, Кыркәле таулары дигәндә, шул ук сулар. Бүгенге көндә дә кайтабыз, нигә дигәндә, ул безне тарта үзенә. Һәм әйтергә кирәк, Рамил бер сәгатькә зуррак булгач, ул минем абый була дип әйтә. Шулай, кичексез. Аны абый итеп, шулай кабул итәргә кирәк. Әтинең менә 100 еллыгы үтте. Ул шактый символик безнең ул Татарстан Республикасының килеп чыгуы да. Ә безгә менә Рамил белән 65 яшь. Ә ул Лениногорский җирендә менә шушы 65 еллыгы Лениногорскийның килеп чыгуы. Һәр яктан да символик булып чыккан, шулай бит Һәр яктан да символик. Әти әни ничек мине өйрәттеләр, мин шулай яшим бүгенге көндә дә. Ул зур нәрсә, нигә дигәндә, шул ук балаларыма, шул ук ыныкчыларыма мин аларны күрсәтә алам. Ул зур байлык дип саныйм, чөнки минем 2 малай, 3 ыныкчыгым бар, Алла бирсә тагын да булыр әле. Һәм алга барыр өчен бик күп нәрсә кирәкми. Үзеңне яхшы хис итәргә кирәк һәм дөньяны яратырга кирәк. Соңгы вакытта ничектер укытучыларга, мөгаллимнәргә карата ниндидер үзгәрде кебек караш. Кем гаепле монда? Мин уйлыйм, безнең укытучылар бүгенге көндә дә зур дәрәҗә алып баралар. Нигә дигәндә, алар булмаса, без үзебезне алга алып бара алмас идек. Шул ук безнең балалар менә бүгенге көндә үсәләр, без күп сөйлибез менә татар теле турында. Ләкин әйтик, мин кайчандыр шул татар телендә өйдә сөйләшмим. Без өйдә татарча гына сөйләшә идек. Мин 1нче класста татарча укыдым, ул Федотовка авылында, анда татар мәктәбе иде, менә Шыгырга күчкәч, анда рус мәктәбендә укый башладым. Ләкин без өйдә татарча сөйләшкәч, мин бүген дә татарча сөйләшә алам. Һәм әйтергә кирәк, менә шул ук укытучылар, алар мәктәптә дә генә түгел, алар үзенең гаиләсендә, үзенең йортларына, үзенең үзенең дуслары белән бер үрнәк булып тора. Дәрәҗәләр алар үсә генә. Нигә дигәндә, без бит менә күрәбез инде, шул ук шактый күп планнар, күбрәк яза башларга кирәк хәзер. Мин менә әнинең шул укытучы булган вакытта истә калган примерларны карап, оценкалар куеп, минем уйлавымча, менә бу укытучының дәрәҗәсе ул күбрәк үзеннән тора. Һәм әйтергә кирәк, менә безнең хөкүмәтебез бу яктан шактый күп ярдәм итә. Бүген безнең белән көнегезне башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезгә уңышлар телибез. Туктап калырга язмасын, шулай бит? Әлбәттә. Алга барабыз. Алга барабыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.